Сәлем, кадерле тамашачыларыбыз. Йолдызлык мизгилләре тапшыруы янәдән сезнең белән бергә. Бүгенге тапшыруыбыз тулысынча Түбән Кама районына багышлана. Һәм Түбән Кама вәкилләре Анна Сулимина, Сәфәр вокаль ансамбле, Танцевальная планета, Гран-при иясе, Калейдоскоп бию төркемнәренең йолдызлык мизгилләрен без бергәләп бүген искә төшерәчәкбез. Хәтта йолдызлык фестивале белән бәйле якты, күңелле кичерешләре турында Әмир Ахмадишин, вокал номинациясендә җиңүче, үзе дә сөйләп бирәчәк. Близко ли, далеко ли, тает над землей голубое облако, воздушный замок мой. Там светла печаль, даже боль легка, но уносит вдаль ветер облака моей мечты. Вы прекрасны и чисты, только небеса пусты. Запечалится и закружится все то, что не вернуть. Как мечтается, так и сбудется где-нибудь, когда-нибудь. Загасил мою мечту ветер, как свечу, но я помню высоту, и я опять взлечу. Голубой дворец, я мечту верну. Между двух сердец натяну струну, и сыграет ветер мне песню в звездной вышине на оборванной струне. Запечалится и закружится все то, что не вернуть. Как мечтается, так и сбудется где-нибудь, когда-нибудь. Mi-a ajuns băiatul mare la vreme de zurătoare. Hai da muiere în sat, luăm noră de om bogat. Să luăm noră de valoare, de năruit de viță tare. Ia și să facem nuntă mare, hai ribri-tane-ta, că venea multă valoare. Hai ribri-tane-la, să luăm noră de valoare, de năruit de viță tare. Ia și să facem nuntă mare, hai ribri-tane-ta, că venea multă valoare. Hai ribri-tane-la. Astăzi nuntă mare în sat, multă lume s-a adunat. Au intrat dușmani în priză, am făcut nuntă pe criză. Da și să facem nuntă mare, hai ribri-tane-ta, că venea multă valoare. Hai ribri-tane-la, cu muzică de valoare, cu firmă și nume mare. Da și să facem nuntă mare, hai ribri-tane-ta,
de valoare. Tânărul de viță tare. Ia și să facem nuntă mare. Hai ribidi plane că avem multă valoare. Hai Koyunlarım, koyunlarım, hey! Ulan ya koyunlarım. Koyunlarım gitken soyun, mina kulizep ağlar. Oğlumның bir ayağı, koyunlar bize bağlar. Koyunlarım gitken soyun, müngayıp qarab bağlar. Koyunlarını həsrətlərini, koyunlar urlab bağlar. Şuna bir gel koyunlarının yaraları qapqara. Koyunlarım, koyunlarım yılab bağlar. Koyunlarım, koyunlarım yılab bağlar. Koyunlarım yıllayıb koydular yıraq bağlar. Koyunlarım, koyunlarım, hey! Tuğan ya koyunlarım. Koyunlarım inem yapkan, müngayıp qarab bağlar. Müngayıp qarab qalsa da, koyunlar opaq bağlar. Qandır gələt, şuna bir gel koyunlarının yaraları qapqara. Koyunlarım, koyunlarım yılab bağlar. Koyunlarım, koyunlarım yılab bağlar. Koyunlarım yıllayıb koydular yıraq bağlar. Beyramınız bilen tebrikliyiz, selametlik dilep, iyilik. Koyga hasret kurmayın, bəxet bilen. Yaşayın şortluqlarga türünüp, beyramlar bilen sazıyız yıldızlar. Oturak cemaat. Şuna bir gel koyunlarının yaraları qapqara. Koyunlarım, koyunlarım yılab bağlar. Hey koyunlarım, koyunlarım yılab bağlar. Koyunlarım yıllayıb koydular yıraq bağlar. Счастье завтрашнего дня прилетело крыльями звеня. Выбери меня, птица счастья завтрашнего дня. Сколько в небе звездном серебра. Завтра будет лучше, чем вчера. Лучше, чем вчера, лучше, чем вчера. Завтра будет лучше, чем вчера. Где-то гитара звенит, надежное сердце любовь сохранит. Сердце любовь сохранит, а птица удачи опять улетит. Будет утро завтрашнего дня. Кто-то станет первым, а не я. Кто-то, а не я, кто-то, а не я. Сложит песню завтрашнего дня. Нет на свете танца без огня. Есть надежда в сердце у меня. Выбери меня,
завтрашнего дня. Где-то гитара звенит, надежное сердце любовь сохранит. Сердце любовь сохранит, а птица удачи опять улетит. Где-то гитара звенит, надежное сердце любовь сохранит. Сердце любовь сохранит, а птица удачи опять улетит. Я пою в нашем городке каждый день в шумной тесноте. Ты придешь, сядешь в уголке, подберу музыку к тебе. Подберу музыку глаза, подберу музыку к лицу, подберу музыку к словам. Что тебе я в жизни не скажу, потанцуй под музыку мою. Все равно, что в жизни суждено, под мою ты музыку танцуешь. Все равно, все равно. Мен Йолдызлык фестивалендә 14 яшьтә катнаша башладым. Миңа калса бу бик соң, чөнки Татарстандагы барлык туган балалар әле садикларга, балалар бакчасына гариза биргәнче, башта Йолдызлык фестиваленә гариза бирәләр катнашыр өчен. Инде мин менә 14 яшьтә генә катнаша башладым, чөнки җыр-моң дөньясына булган мәхәббәтем менә 14 яшьтә генә барлыкка килде. Аңа хәтле мин бик нык иттереп спорт белән шөгыльләндем. Шул ук вакытта минем гаиләм шулай ук бик шундый иҗади гаилә, без җырларга яратабыз, концертлар карарга. Инде менә гаиләм турында аерым сөйләрмен. Менә 14 яшь димәк. Без, минем укытучым, шул ук вакытта минем ул әтием кадерле Файз Фаикович Әхмәдишин, без аның белән шөгыльләнә башладык, җырларга өйрәтә башлады ул мине. Менә беренче җырлар сайладык, беренче чаралар, конкурслар башланды. Түбән Камада, башка шәһәрләрдә яхшы урыннар яулап кайттык без. Һәм менә шундый уй-фикерләр белән дәртләнеп, мин беләсезме, менә вакыты җитте, Йолдызлык фестивален җиңәргә вакыт җитте дип шундый уй-фикер белән мин зона этапына, Зәй шәһәренә килдем һәм җиңмәдем. Хәтта икенче турга да үтмәдем зона этабында. Белмим, ул да булса әллә нинди көч, чөнки мин шул кадәр начар җырлаганым булмады. Дөресен әйткәндә, әллә ничек менә
ноталарга эләкмәдем, дулкынладым, каушадым. Белмим инде. Бәлки сәхнә артында утырган искитмәле талантлы Марина ул вакытында Михайлова, бәлки хәзерге вакытта Марина Есельская әллә ничегрәк карап куйдыдыр. Мин менә бик начар җырладым инде. Җиңмәдем. Демәк, Йолдызлык фестивале мине дөресен әйткәндә ул җиргә утыртты бик нык иттереп, һәм мин эшемне калдырмадым. Җырлар җырладык, әти өйрәтүен дәвам итте, һәм мин Йолдызлык фестивале белән бер 6 елга саубуллаштым. 20 елда гына, 20 яшьтә генә мин кире Йолдызлык фестиваленә кайттым. Синең куллар мине сөя, бишекләргә салган куллары, соңгы төннәре миңа биргән, үзе кырык калган куллары, соңгы төннәре миңа биргән, әнкәй сине юмар куллары. Синең куллар кереләр менә юа, тупасланып беткән куллары, утта пешеп салкан нарда өшеп, сөяләнеп беткән куллары, утта пешеп салкан нарда өшеп, сөяләнеп беткән куллары. Унбиш яшьлек кызлар кулына да алмаштырма мәнкәй кулыңны, шула кулларың белән тагын бер кат иркәләшәм әнкәй кулыңны, шула кулларың белән тагын бер кат иркәләшәм әнкәй кулыңны. Аңа тикле шуны әйтәсем килә, менә әтием, әнием инде минем бик шундый җырның сөюче матур гаилә, мин аларны бик яратам. Һәм әти минем шул өлкәдә бик профессионал кеше, чөнки ул бик күп еллар дәврендә Түбән Камадагы булган, мин үзем Түбән Камадан, Түбән Кама егете, менә әтием Түбән Камадагы булган зур мәдәният йортының җитәкчесе булып эшләде. Аңа тикле 70-нче елларда барлыкка килгән романтиклар, вокаль-инструменталь ансамбле солисты, төрле уен коралларында уйнаган, җырлаган кеше. Шуңа күрә матур җырлар безнең гаиләдә бик еш ишетелде. Әнием дә, кадерле әнием, шулай ук бик матур җырлый, әти җырлавына
ömür boyu сокланып, аны яратып яшәде, яши дә бүгенге көнгә, Аллага шөкер. Һәм әнинең җырлавын ишетү ул үзе зур бәхет. Шуңа күрә нигәдер мин менә озаграк шул җыр дөньясына килдем. Бәлки әти өметләнгән мине спортчы ясарга. Күрше кызы Гөлширә, матур итеп чәчүрә, матур итеп чәчүрә, бар дөньяга ямь бирә. Матур итеп чәчүрә, бар дөньяга ямь бирә. Матур итеп чәчүрә, күзләре гамьсез көлә. Бас иркәм яшермәс йөзеңне, бас иркәм алсыл җанымны, бас иркәм бирдең айлы көнеңне, бас иркәм сүндермәші күмәренә. Күрше кызы Гөлширә, гашыйк булдың син кемгә, гашыйк булдың син кемгә, йөрәгем әрнеп тибә. Гашыйк булдың син кемгә, сүзләрем очты җилдә. Гашыйк булдың син кемгә, әйләнәмдер мин көлгә. Бас иркәм яшермәс йөзеңне, бас иркәм алдың җанымны, бас иркәм бирдең айлы көнеңне, бас иркәм сүндермәші күмәренә. Күмәренә. Менә шундый кызыклы хәлләр гаиләм турында. Инде Кабат фестивальгә кайтканда 20 яшьтә, инде студент вакытында мин юк дим. Төрле конкурсларда җиңдем, катнаштым. Юк, фестиваль, Йолдызлык фестивале генә әле бирелмәде, аны мин отмадым. Менә кире инде кайттым шул фестивальгә, яңа җырлар ядла. Инде үзем дә үстем, теге яшүсмердән инде олы егеткә, студентка. Менә олы группада катнаша башладым. Беренче елны мин 3нче урын гына яуладым. Ул да булса инде яхшырак зона этабына караганда. Икенче елны спецприз гына бирделәр. Инде менә 3нче елда 22 яшьтә миңа беренче урын лауреат исемен бирделәр. Инде шушы лауреат исемен яуладым. Бик матур җырлар башкардым, ул да булса Илһам Шакиров репертуарыннан Әнкәй синең куллар һәм Идрис Газиев, шулай ук Башкортстан, Татарстан якларында бик танылган, бик көчле җырчы шәхес Идрис Газиев репертуарыннан бик матур җыр. Менә шушы җырлар белән мин җиңдем. Шуннан бирле инде безнең фестиваль белән мөнәсәбәтләр тагын да тамырланды дигәндәй, тагын да ныгыды, дуслык хисләре көчәйде. Бүгенге көндә инде беләсезме, әлеге фестивальдә катнашуымны бик шундый җылы хисләр белән искә төшерәм. Чөнки Йолдызлык фестивале ул бит инде аерым бер дөнья. Анда кеше теге катнашмый гына бит инде. Анда кеше дуслар таба, анда кеше дәрәҗәсен үстерә һәм күбесе бит профессия сайлый. Шуңа күрә мин фестивальгә шуның өчен бик тә рәхмәтле. Һәм инде үзем хәзер олы абый дип, үзем олы абый булсам да, һәрвакыт Йолдызлык фестивале яңалыкларын карыйм, балалар өчен җан атам
һәрвакыт ярдәм кулын сузырга тырышам, әгәр берәр ярдәмем кирәк булса. Шуңа күрә Йолдызлык фестиваленә гел уңышлар гына телим. Безнең республикабыз җитәкчеләре беркайчан да ярдәм кулын алмасыннар, һәрвакыт булышсыннар гына. Чөнки сез чыннан да зур эш эшлисез, һәм инде миллионлаган бала сезгә шуның өчен рәхмәт. Give up forever to touch you, 'cause I know that you feel me somehow. You are the closest to heaven that I'll ever be, and I don't wanna go home right now. And all I can taste is this moment, and all I can breathe is your life. 'Cause sooner or later it's over. I just don't wanna miss you tonight. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am. And you can't fight the tears that are coming, or the moment of truth in your lies. When everything seems like the movies, yeah, you bleed just to know you're alive. And I don't want the world to see me, 'cause I don't think that they'd understand. When everything's made to be broken, I just want you to know who I am. Менә профессияга кайтканда, шулай теге фестиваль шулай зур өлеш керткән профессия сайлауыма. Чөнки мин хәзер Казан шәһәре филармониясе солисты буларак хезмәт итәм. Теге минем личный делода Йолдызлык фестивале лауреат булуым билгеләнгән, кеше аның турында белә. Шуңа күрә анда катнашкан кешеләргә башкачарак караш, чөнки бу чыннан да зур дәрәҗәле профессионал кешеләр күбесенчә. Менә шундый хәлләр Йолдызлык фестивале һәрвакыт йөрәктә, һәрвакыт уйларымда. Шуңа күрә уңышлар сезгә, уңышлар балаларга һәм киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.